Азиз кардашларым, инде бу игъланга мен инде шактый борчылдым да, кайгырдым да, һәм инде аңа кадәр мәчетебезнең аксакаллары белән дә, мәчетебезнең хөрмәтле мәхәллә әгъзалары белән дә киңәшләштем дә. Безнең инде менә быел да кышны чыктык, мәчетебездә зур безнең хәл ителмәгән проблемабыз бар. Безнең менә шушы үзәк мәчет залы бик салкын. Шулай бит, салкын. Без инде узган елны хатлар язып, әлхәмдүлиллә, аның түбәсен җылыттык. Менә без мәчеттән бер тиен кертмичә, бер оешма килеп, 1 миллионлык менә шушында утеплитель салып киттеләр. Күпмедер дәрәҗәдә мәчет ышыкланса да, ләкин ул гына җитми, һәм инде безнең төп проблема мәчет салынганда ук безнең менә бу система отопления ул 14-15 градуска гына урысча әйткәндә рассчитан. Ләкин инде без моны яңартырга тиеш, без моны үзгәртергә тиеш, чөнки мәчеттә 14-15 градус салкын андыйда рәхәтләнеп намаз укып булмый. Шуңа күрә инде бик күп санадык, бик күп специалистлар белән киңәшләштек, чөнки бу кичкенә генә үй түгел, менә монда 600 квадрат метрга якын җир бар, мәйдан бар. Шуңа күрә инде озак уйлаганнан соң без идәннәрне җылытырга булдык. Теплый пол дип атала инде. Иншалла, Аллаһ Тәгалә инде рәхмәте белән, ярдәме белән без моны Аллаһ насип итсә җиңеп чыксак, киләсе елга инде бабайлар әйтмешли, тәгәри намазлар укырга була җылыда иншалла. Шуңа күрә инде ничек булса да без моны эшлибез, Алла бирсә, Аллаһ насип итсә, чөнки бу кирәк эшләргә. Без инде сметаны бик озак санадык, тендерлар игълан итеп, төрле кешеләр белән сөйләштек. Һәм әлхәмдүлиллә безнең шактый бәя төште. Без инде мәчет булгач, аңа инде ташлама скидкаларда сорадык, ләкин менә шушы идәннәрне сүтеп, әле бит монда бабайлар бик каты салганнар идәннәрне. Аны сүтү үзе бер мәшәкать булачак. Иншалла, аның такталарын берсен дә югалтмыйбыз. Кирәк булса мәчетләргә биребез, кирәк булса сатырбыз, ул берсе дә югалмас иншалла. Ансы безнең вазифа. Шуны сүтеп, идәннәрне тигезләп, менә монда 5 урында аның источник белән безнең булачак 3 километр турба салабыз монда, 3 чакрым. Аны салу бөтен теплоузеллар белән безнең 610 меңгә чыга. Соңыннан менә моны бетон белән заливать итеп, тигезләп, тузан күтәрелмәс иттереп, аны пропиткалар белән ясап, коверларны җәю белән безнең тагын бөтен эш 1 100 000 арта. 1 100 000 арта. Шуңа күрә, әлхәмдүлиллә, без инде шул кадәр мискин шәһәр түгел. Аллаһ насип итсә, без моны эшлибез, ләкин инде мин монда йөрүчеләрнең дә, менә анда сезнең өлешегез бар, шулай бит утырган. Ул урын җылы булсын өчен, иншалла, без дә өлешебезне кертсәк, бик яхшы була. Бик яхшы булыр иде. Аллаһ разый булсын иншалла. Шуңа күрә киләчәктә безнең инде мәчетне тамамладык, яңа мәчетне, нурны, әле безнең тагын мәчетләргә тотынасы булыр. Шуңа күрә расходлар күп була. Шушы 2 арада тиз генә без инде әзрәк кенә үзәк мәчетне дә карап алырбыз. Иншалла, безнең апрель уртасында без залны ябабыз. Шуңа күрә бераз гына мәшәкатьләр туачак. Җомга намазларында кемдер инде бәлки Нур мәчетенә барыр. Хатын-кызларга инде без ул вакытта 1 айга җомга намазлары тукталачак. Шуңа күрә башка мәчетләргә баралармы, илә итеп укыйлармы, аларга фарыз түгел. Һәм безнең 14 апрельдән җомгалардан соң без бу залны ябып, безнең 20 майларга без бөтен эшне бетерергә тиеш. Аныңчы инде без акчаларны җыеп, бөтен нәрсәне санап тотынабыз, чөнки Аллаһ насип итсә, 26-сы, 27-се булырмы, безгә инде зур кунак киләчәк. Бик зур кунак килә. Мәчеттә бездә аны каршы алырга тиеш, ул изге Рамазан ае. Шуңа күрә, иншалла, без инде бу эшне бетереп, тамамлап куярга тиешбез. Имам булгач, ул үз үрнәк күрсәтергә тиештер иншалла. Шуңа күрә мин инде, Аллаһ насип итсә, үзем, иптәшем исеменнән, минем исеменнән, иншалла, үзем дә салам. Шуңа күрә әйткән идек бит, һәр гаилә 1000 бирсә дә, бер кеше 1000 бирсә дә, аның инде без хәерчеләмәйбез. Бүген кибеткә кереп, әйбер алсаң да бер ярты пакет, ул 1000 тула. Шулай бит. Шуңа күрә менә 1000 җыйсак та, күпме җыябыз, күпме җыелмый, мәчеттән булырмы, кардәшләр китерерме, әле берсе дә эшләнеп бетми калганы юк. Шуңа күрә 80 миллионга мәчеттә салдык. Шулай бит. Әлхәмдүлиллә, Аллаһ разый булсын бөтенесеннән дә. Шуңа күрә инде урына куйдык, бүген бабай кырында ул ай буе торачак. Аллаһ насип итсә, өлешләрне кертегез, читтә калмагыз. Аллаһ Тәгалә һәрберегездән дә иншалла
разый булсын. Раббым, синең ризалыгың өчен, Раббым, шушы йортыңда намаз укучыларга тагын да уңайлы, җылы булсын дип, Раббым, шушы эшкә тотынабыз. Хәерле сәгатьтә, Раббым, үзең ярдәмнәреңне бирсәң иде. Раббым, син җиңеләйтмәгән эш җиңел була алмый, шуңа күрә бу эшләребезне җиңеләйтсәң иде. Барыбызга да синең ризалыгың өчен, Раббым, шушы эшләрне башкарып, Раббым, киләсе кышларда исән-сау, инде Раббым, җылы идәннәрдә гыйбадәтләр кылырга, уңайлы мәчетләребездә гыйбадәтләр кылырга, синең ризалыгыңа ирешергә Раббым насыйп итсәң иде. Раббым насыйп итсәң иде.